العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aziz din qardaşlarım, elhamdülillah көптен күтіп алған биік Рамазан айларыбыз келіп жетті. Бүгін біздің бірінші таравихыбыз, ертеңгі бірінші ораза күніміз. Биыл әлбәттә біз өзіміздің таравихларыбызны, ифтарларыбызны бәлки мәчетләрдә зур җәмәгатьләр белән уздыра алмабыз. Ләкин газиз дин кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә безгә биреп торган мөмкинчелек ошбу гыйбадәтләребезне үзебезнең гаиләләребез белән үз йортларыбызда башкарырга. Иншаллах, күңелләребездә моны шул җәмәгатькә ашкынып торган ниятләребез сәбәпле, иншаллах, йортларыбызда башкарган гыйбадәтләребез эчендә Аллаһ Тәгалә җәмәгать белән башкарган гыйбадәт әҗр-савапларын безгә насыйп эйләр иншаллах. Газиз дин кардәшләрем, гыйбадәт ул кешенең Раббысы белән арасындагы мөнәсәбәт. Әгәр дә без узган елларда ифтарларны зурлап уздырдык икән, әгәр дә без узган елларда таравих намазларын 20 рикагать бергә басып укыдык икән, быел да газиз дин кардәшләрем ошбу гыйбадәтләребезгә кимчелек китермик. Быел да без үзебезнең гаиләләребездә матур итеп, олылап, биекләп таравих намазларын, ифтар мәҗлесләрен уздырыйк. Безнең гаиләләребездәге кечкенә балаларыбыз, бәлки кемнеңдер әле менә шул намазга басып китә алмаган туганнарыбыз күреп торсын, ничек итеп аның әти-әнисе, аның туганы менә шул Рамазан аенда мәчеттә генә түгел, йортында да Аллаһ ризалыгы өчен озак-озак итеп намазлар укыганын, озак-озак итеп Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылганнарын, шатланып ифтар мәҗлесләрен көтеп авыз ачканнарын күреп торсыннар. Аларга да бу бер үрнәк булсын иншаллах. Һәм газиз дин кардәшләрем, дуа кылыйк. Рамазан ае бигрәк тә дуалар кабул була торган айлардан булып тора. Аллаһ Тәгалә бу айны башка айларда бирмәгән нигъмәтләрне үзенең кулларына биреп тора. Һәр барчаларыбыз Аллаһка мөрәҗәгать итик, сорыйк. Аллаһ Тәгалә яңадан безгә үзенең йортларына килергә рөхсәт итсен безгә иншаллах. Киләчәк көннәребездә мәчетләренә килеп, җыелышып, монда бергәләшеп, җәмәгать намазларын укырга, җомгаларыбызны башкарырга, иншаллах, киләчәк Рамазаннарыбызда ифтарларны уздырырга